Zor selam bizning nani do'stlarimizga. Bu selam topshiruvini boshlab beramiz. Studiyada biz Eshau, men Nayla Slavina. Men ismim Garipova. Men abiygiz Ramil Sharrapov bilan biz boshlaymiz. Motor tovushli yulduz chig'imiz Mingsulu Salahova hit paradimizdan tushib qoladi. Kelasi uchrashuvlarga xatlaring Sulu. Elega sening klipni esga tashiring. Qizlar, yulduzlar, yangi jir vaqti kelib jetdi. Birgalab qarshi olaylik. Xush kelasiz premyera. Regina Ijatulina manti yarata. Azarina Habibulinaning yaratgan rizq ul plov. Oshisilar kelib ketdingda, aydagiz tezroq appetit qo'zg'algancha kliplarini qaraygali.
Урамнанды яңгырада шушы шипшик лажыры. Тысястан кырык болго улфаның дирижеры. Урамнанды яңгырада шушы шипшик лажыры. Тысястан кырык болго улфаның дирижеры. Скрипка кылары дай тартылган шебеклер. Шукалардагы унилар композитор шипшиклер. Скрипка кылары дай тартылган шебеклер. Шукалардагы унилар композитор шипшиклер. Риана Халиуллина һәм Камил Газизов. Нәрсә миңа карап торасыз? Кемнәр белми, бу Камрия дуэты. Камилнең яраткан ризыклары ул борщ һәм сырлы токмаш. Ариана омлет ярата икән. Әйдәгез хәзер клипларын карап китик. Her günne keresen düşüme. Yalamayıp çıgasın tiremenden. Şaşınını jillerde, jillerde, jillerde taratıp ötesin tiremenden. Şaşınını jillerde, jillerde, jillerde taratıp ötesin tiremenden. Артыңнан үләннәр тибрәләр. Җәмәлдәп чаклары коела. Син мине яракка, яракка, яракка чакырдан да кебек тоела. Син мине яракка, яракка, яракка чакырдан да кебек тоела. Мин тиле онотып дөньямны, сине киткән
Менә ул тавык шулпасында пешкән тыкмачлы аш янында. Ул бик матур җырлый. Ул Анатолия Исмаилова. Каршы алабыз. Сары сандугач тутайым, дәле ничә кытайым. Сары сандугач тутайым, дәле ничә кытайым. Сандугач күгәрчен, әгәләр үскән күрәсен. Сандугач күгәрчен, әгәләр үскән күрәсен. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуна ничә кымтайым. Бергә үстек, бергә йөрдек, шуна ничә кымтайым. Сандугач күгәрчен, әгәләр үскән күрәсен. Сандугач күгәрчен, әгәләр үскән күрәсен. Сары сандугач баласам, кулларында саракам. Сары сандугач баласам, кулларында саракам. Сандугач күгәрчен, әгәләр үскән күрәсен. Сандугач күгәрчен, әгәләр үскән күрәсен. Күрек күзгә җибек түгел, әллә нигә яратам. Күрек күзгә җибек түгел, әллә нигә яратам. Сандугач күгәрчен, әгәләр үскән күрәсен. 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 Әгәләр үскән күрәсен, әгәләр үскән күрәсен. Волослянка тапшыруын дәвам итәбез. Чиратта Айдина Хабибуллина. Айдинәнең яраткан ризыгы ул манты. Ә безнең яраткан җырыбыз ул Айдинәнең җыры. Ну сез безне аңладыгыз. Без Айдинәне тыңлыйбыз. Терез ашып җимнәр чәчтем, килде ике күгәрчен. Күрдем дә ике күгәрчен, килде сезне күрәсем. Күгәрчен гөрлидер, баласын уятырга. Әлдә ярый дусларым бар, күңелне юатырга. Күгәрчен гөрлидер, баласын уятырга. Әлдә ярый дусларым бар, күңелне юатырга. Калпагым бар, сәлем юк, җырламыйча хәлем юк. Сез дусларым хакы өчен, җырламыйча хәлем юк. Күгәрчен гөрлидер, баласын уятырга. Әлдә ярый дусларым бар, күңелне юатырга. Күгәрчен гөрлидер, баласын уятырга. Әлдә ярый дусларым бар, күңелне юатырга. Алтын булып агайымла, көмеш булып тамаем. Сез дусларым каршысында шәмнәр булып янаем. Күгәрчен гөрлидер, баласын уятырга. Әлдә ярый дусларым бар, күңелне юатырга. Күгәрчен гөрлидер, баласын уятырга. Әлдә ярый дусларым бар, күңелне юатырга.
Kaygı hasretler görmeyse yaşayız dostaylarım. Kul geçinin gerlidir bağlasın o yatırga. Elde yarı dostlarım var gönlünü yuvatırga. Kul geçinin gerlidir bağlasın o yatırga. Elde yarı dostlarım var gönlünü yuvatırga. Elde yarı dostlarım var gönlünü yuvatırga. Şiir attағы жүрші қызыбыз Rayana Magic. Қызлар, Rayana біздің нәрсе яраталы? Ул кенде тундырмаш икән. Шулай ук яраткан ризыклары теге боткасы, борщ һәм мантый. Деге бұтқасы яры, әміне туңдырманы жылыты баша Rayana, яме? Тамағың сақла, сен бек матыр жырлайсың. Min kun sayan taraf irtiham jignan maktabga. Min bir narsa ko'rmin bu hiç bu kitap daftardan. Biz o'tiramiz kitap sagatalan kuzatib. Bizni bundan qotqara do'stim shunliqin qarab. O'zgargan shu zamon biz bek shayan ham yomon. Kesa bizda telefon har biri bizda talant. Birga biz hip hop ham tushiramiz TikTok. Biz o'ynamaymiz qurshak, meni shunday balashaq. Men tezdan yangi yulduz bo'lam. Biyeganimni kiritib qo'yam. Oh, meni kuzatib butun dunyo. Sen biyab qara. Biz biyimiz. Biz de biyimiz. Biz biyimiz. Biz de biyimiz. Biz biyimiz. Bütün nesebele kupten TikTok bizden yangi fan. Biz biyimiz eğlen bilen o'qitishlar bilan. Mening arddan qabatlar hareketlarin yatla. Ko'zga yang'ir astında tuva yangi yulduzlar. O'zgargan shu zamon biz bek shayan ham yomon. Kesa bizda telefon har biri bizda talant. Birga biz hip hop ham tushiramiz TikTok. Biz o'ynamaymiz qurshak, meni shunday balashaq. Biz biyimiz. Biz de biyimiz. Biz biyimiz. Biz de biyimiz. Biz biyimiz. Biz biyimiz. Biz de biyimiz. Biz biyimiz. Biz de biyimiz. Biz biyimiz. Men tezdan yangi yulduz bo'lam. Biyeganimni kiritib qo'yam. Oh, meni kuzatib butun dunyo. Sen biyab qara. Biz biyimiz. Biz de biyimiz. Biz biyimiz. Biz de biyimiz. Biz biyimiz. Минем сезгә сораган бар. Ә сез бал яратасызмы? Әйе, сез кыймак яратасызмы? Әлбәттә яратабыз. Менә Зәхрә Усманова да нәк безнең кебек икән. Аның яраткан ризыгы бал һәм кыймак. Нәрсә дип әйтим? Ашларыгыз тәмле булсын. Ә без инде чын күңелдән Зәхрә Усманованың матур клибын карыйбыз. Түбәтәем шигесле, йөзләреңә килешле. Бу
Түбәтәй киген йөзеңнән нур сибелсен диемен. Түбәтәй киген йөзеңнән нур сибелсен диемен. Түгәрәк, түбәтәем түгәрәк. Укай шигеш түбәтәйе килеп кунган күбәләк. Түгәрәк, түбәтәем түгәрәк. Укай шигеш түбәтәйе килеп кунган күбәләк. Укай шигеш түбәтәйе килеп кунган күбәләк. Түбәтәйнең читләре ука белән чигелгән. Үзем чиккән түбәтәйгә күзләрем сибелгән. Ерактагы басылганнар яратып сине кия. Түбәтәй бүләк итсәләр башлары букетия. Милләтемнең бизәген, ир-егетнең теләген. Түбәтәй затлы бүләк, ки дускаем кадерләп. Түбәтәй затлы бүләк, ки дускаем кадерләп. Түгәрәк, түбәтәем түгәрәк. Укай шигеш түбәтәйгә килеп кунган күбәләк. Түгәрәк, түбәтәем түгәрәк. Затлы бүләк түбәтәйне ки дускаем кадерләп. Затлы бүләк түбәтәйне ки дускаем кадерләп. Ки дускаем кадерләп. Ки дускаем кадерләп. Ясмина, сөйләл безгә, синең яраткан ризыгың нинди? Мин эшпишмак яратам. Әйдә клибыңны карап китик әле. Игътибар экраннарга. Тирә-ягым ни арада гөл бакчага әйләнде. Күңелләргә шундый якын, икемле шул безнең якның җәйләре.
Bizning ko'p qatnashuvchilarimiz o'zimizning milliy tatar oshlarini yaratadilar ekan. Masalan, Ilnaz Husaynov. Әйе шул. Аның яраткан ризыклары әнисе пешергән мантый һәм өчпочмак. Яраткан җире уфтанма клибын бергәләп карыйк. Uftanma ömürler yaz gibi kutedir şaşaşın kursinde uftanma yaz ile de gide ömür şolay öte uftanma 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 yaz ile de gide ömür şolay öte uftanma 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 bitinin ozgan ömrün oynap gülep güne ötmegen yaz ile de gide ömür şolay öte uftanma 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 yaz ile de gide ömür şolay öte uftanma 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 oh uftanma oh uftanma Simanası buğan ok behez uşatlık yaktı güneli bin bitmegen yaz ile de gide ömür şolay öte uftanma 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 yaz ile de gide ömür şolay öte uftanma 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 ley ley ya oh ley ley ya oh ley ley ya oh oh De kızlar, alдағы басқышта кім әланда біздің? Әминә Сабирова. Аның яраткан ризыгы ул баллы пирог. Fikrini işittik Emine. Rəhmət sənə həm uğuşlar. Yaşa kaldı ki manlarla
катнашучыбыз Айсел Мөбәрәкшина. Иң яраткан ризыгым әбием пешергән манты һәм кысты бый диде ул. Фикерен ишетик, хәзер клипын карыйк. Безне социаль шелтерләрдә күзәтеп барыгыз. Языгыз, бергә булыйк. Яңалыкларны беренче булып белегез. Беренче урын кайчан була ул? Тиздән аңа кадәр барлык катнашкан йолдызларыбызны барлап алыйк. Бергәләп карыйбыз. Яратмыйм дигән сүзләрне, ишетмим яра буран. Яратмасам, яратыгызым, мин бераз көтеп торам. Урамнан да яңгырата шушы шипшиклы җыры. Тизлектән койрык булды ул канның дирижеры. Урамнан да яңгырата шушы шипшиклы
аңа тавыш бирергә ашык. Әлбәттә ашык экранга чыккан QR-кодка телефоннарыгызны төбәп тизрәк тавыш бирегез, җан атыгыз һәм сезнең яраткан җырчыгыз җиңсен. Пышып гөлгә күнеп йөри күңел күбәләк. Җыр биюгә сагында күрә йөнеки бүләк. Шидетләрем җилкәнәләр, күңелләр тынын калмый. Җирезедә дәртле көйгә әйләнеп туя алмый. Шидетләрем җилкәнәләр, күңелләр тынын калмый. Җирезедә дәртле көйгә әйләнеп туя алмый. Җырлыйсы килә, бизик килә, җырлыйсы килә, бизик килә. Тыпыр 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 бер бизик килә. Ки канатына татаны пешеп йөрisi килә. Бөтерелеп буран самон китаралы җиһанга. Җанын җана күчеп йөри һәм шакыра тугайга. Өлгермәсәң читегеңне киергә. Йөрәгем канатланса шакыр мине биергә. Өлгермәсәң читегеңне киергә. Йөрәгем канатланса шакыр мине биергә. Җырлыйсы килә, бизик килә, җырлыйсы килә, бизик килә. Тыпыр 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 бер бизик килә. Ки канатына татаны пешеп йөрisi килә. Җырлыйсы килә, бизик килә, җырлыйсы килә, бизик килә. Тыпыр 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 бер бизик килә. Ки канатына татаны пешеп йөрisi килә. Җырлыйсы килә, бизик килә, җырлыйсы килә, бизик килә. Тыпыр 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 бер бизик килә. Ки канатына татаны пешеп йөрisi килә. Ки канатына татаны пешеп йөрisi килә. Ки канатына татаны пешеп йөрisi килә. Җырлыйсы килә, бизик килә, җырлыйсы килә, бизик килә. Тыпыр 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 бер бизик килә. Ки канатына татаны пешеп йөрisi килә. Җырлыйсы килә, бизик килә, җырлыйсы килә, бизик килә. Тыпыр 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 бер бизик килә. Ки канатына татаны пешеп йөрisi килә. Ки канатына татаны пешеп йөрisi килә. Ки канатына татаны пешеп йөрisi килә. Шулай итеп, тәмле ризыклар турында сөйләштек. Җырлар тыңладык. Әйе шул, вакытыбызны шәп иттереп уздырып җибәрдек. Хәзер сауларсак та буладыр. Минем янымда Ясмина Гарипова. Нәйлә Славина. Һәм Рамия Шарапов булды. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока! Хочу, чтобы было красиво и недорого. Хочу, чтобы было надежно и современно. Хочу. Поэтому выбираю «Хочу» стул. Столы, стулья, диваны, кресла с гарантией 18 месяцев. Современная мебель на заказ и по вашим размерам в компании «Хочу» стул. Приходите в шоурумы на Камалеева 34А и в ТЦ «Мега Мебель», 4-й этаж. Звоните 8 939 380 07 14.